Фәнис һәм Айгөл, сезнең гадәти һәм беренче сорау, ни өчен сез Американы тормыш өчен сайларга булдыгыз? Шуны туры сөйләп китсәгез иде. Дөресен әйткәндә, без Америкага очраклы рәвештә генә калырга булдык. Чөнки мин баштан монда инглиз телен укырга килдем берничә айга. Аннары Американың тормышын безнең Россия тормышы белән чагыштыргач, монда калырга тырыштым инде. Аннары Айгөл дә килде. Айгөл килгәч, монда бөтенләй калырга исәпләп. Тәрбиялибез. Балалар туганнан ук без үзебез хис итәбез, үзебезнең татар телебездә яхшырып, мин уйлыйм, яхшырып китте. Һәм сүзлек байлыгы да күп үсте. Гаиләдә без гел татарча гына балалар белән сөйләшергә тырышабыз. Һәм монда төрле татар оештырган сабан туйларга, мәсәлән, кемпингка йөрибез, төрле пикниклар уздырганда килергә тырышабыз. Чөнки бу бәйрәмнәрдә балалар да алар татарча сөйләшәләр, бүтән балалар белән без дә аралашабыз, безнең дусларыбыз белән, татарлар белән. Менә бу мәсьәлә ислам дине мәсьәләсе ниндирәк чагылу, ничек авыш тапкан? Теге авыр диләр бит инде мөселманнарга монда. Айгөл, синең фикерең нинди бу хакта? Юк, мин шулай уйламыйм. Мин уйлыйм, монда Россиягә караганда дини буенча монда җиңелрәк дип уйлыйм. Чөнки Америкага дөнья шарының төрле өлкәләрдән, почмаклардан монда кеше килә. Төрле мазһаблар, мәчетләр, әлхәмдүлилләһ, бик күп. Мәчеткә мәсәлән килсәк, беркем сиңа бармак белән әйтми, бернинди ачу сүзләр әйтмиләр. Син ничек телисең? Намазны укый аласың. Хиджаб буенча да монда җиңелрәк мин үземне хис итәм. Шуңа күрә мин әйтмәс идем, Россиягә караганда мәсәлән монда авыррак чыкты. Мин уйлыйм, монда җиңелрәк. Фәнис, син ничек уйлыйсың? Менә син шундый дини дискриминация белән шашкан булдың бер кайчан монда? Юк, монда юк, бөтенләй юк. Шундый фикерләр бар инде, әлбәттә, чит илләрдә, Россиядә. Американың тышкы сәясәте исламга караганда бик тискәре, шуның өчен шундый уйлар, фикерләр бар булып килә. Ләкин Американың эчендә ул бөтенләй башка. Мөселманнар монда кешеләргә зарар китермиләр. Теге яңалыкларда теләсә нәрсә сөйләсәләр дә, чынлыкта монда кешеләр бик тату яшиләр. Шуның өчен мөселманнарга карата мөнәсәбәт тә монда яхшы. Бик Казанны сагынабыз. Хәзерге вакытта без телибез тагын бәлки берничә ел Америкада яшәп торырга. Аннары соң иншалла карарбыз инде, бәлки, кем белә, Аллаһ кына белер, бәлки кайтырбыз.